Миннән сиңа сәлам тапшыруының эфирда чираттан тыш чыгышы. Студияда мин Галия Гимаддинова. Электрон почтабызга килгән җылы теләкләр һәм сагыну хисләре белән тулган Тольятти шәһәреннән Иске Кулаткы районының Урта Терешка авылына оча торган котлау хаты бар. Бүген яраткан әниләре Арифуллина Тәскирә Юсуповнаның туган көне. Шул форсаттан кызлары Лилия, Гөлнара, киявләре Равил, Александр, улы Шәфик, килене Эльмира, оныклары Эльнара, тормыш иптәше Камран, Марат, Алина, Денис, Динар, оныкчалары Медина һәм Алим аны ихластан тәбрик итәргә булганнар. Әнкәй, синнән еракларда яшәсәм дә, һәр көн сине күңел сагына. Рәхмәтләрем шиксез, теләкләрем изге, уй хисләрем сиңа табына. Әни бездән дә кадерлерәк, анардан да якынрак, рәхимлерәк кеше безнең өчен бу дөньяда юктыр. Ел артыннан еллар узып, без үзебез дә әкренләп олыгайдык. Сиңа әнкәй оныклар бүләк итеп, тормышыңа тагын бер аерылып торган ям өстәдек. Туган көннәреңне бәйрәм шикелле көтеп алсак та, хәзер инде ачык аңлыйбыз. Узган еллар сине картлыгыңа илтә. Кеше гомере артык озын түгел, кошлар гына озын гомерле. Авырмыйча, тазалыкта яшә, Ходай биргән шушы гомерне. Газизыбыз безнең, хәлдән килсә әгәр, сәгать утларын туктатып, сине кабат яшьлегеңә илтеп, бәхетләрне күбрәк яздырыр идек. Шатлыкларны күбрәк бүләк итәр идек. Төн йокыларыңны йокламыйча, безне кайгыртып, безгә тәрбия бирергә тырыштың. Хәзер инде ул тәрбиянең җимешләрен татыйсың. Аллаһ Тәгалә сине саулыгыңнан аермыйча, иман тулы матур картлык кичерергә язсын. Җирдә булган бөтен шатлыгыңны, хисләреңнең иң яктысын, йөрәк әрнүеңне, хыялыңны, уйларыңның иң татлысын тик син безгә багышладың. Һәм бүген дә моны аклыйсың. Сыкланырлык гомер юлы үтте. Терәк булып безгә тормышта, безнең өчен янып яшисең син. Куанасың һәрбер уңышка. Якты йолдыз кебек балкыйсың, тормыш юлларыбыз күгендә. Иң кадерле кешебез булып торасың син күңел түрендә. Бу сагадан өйгә атлаганда, рәхмәт укый керәбез. Яратабыз сине, хөрмәтлебез, изге затта итеп күрәбез. Хөрмәтле Тәскирә Юсуповна, балаларыгыз, кызларыгыз Лилия, Гөлнара, киявләрегез Равил һәм Александр, улыгыз Шәфик, киленегез Эльмира, оныкларыгыз Эльнара, тормыш иптәше Камран, Марат, Алина, Денис, Динар, оныкчаларыгыз Медина һәм Алимның теләкләренә без дә кушылабыз. Озын гомер, тән сихәтлеге, саулык, күңелегездәге җан җылысының нуры сүнмичә, сүрелмичә, балаларыгызга яшәеш чыганагы булып мәңге яшәгез. Алдагы җыр сезнең өчен. Әнкәй сиңа мең рәхмәт дигән. Ürettik bezini yaşarga, turmuş kaderini bilip, kilgen ağırlıklarını da üngere bildin külüp. Şeşteligin nasip asanda, yuğala bütün hasret, barısı için, enkey simanın rağmen. Şeştelige nasip asanda, yuğala bütün hasret, barısı için, enkey simanın rağmen. Yaşadın gel bizning için, uylarını da gel bala. Senin kebek merhametli olsa iyiydi her ana. Şeştelige nasip asanda, yuğala bütün hasret, barısı için,
әнкәй сиңа мең рәхмәт. Әнкәйләргезне искә төшереп утырыгыз. Бәлки кайткач шалтыратырсыз, күчтегә җибәрсәгез дә артык булмас. Her vakıtta yanaşada yaşasan idi şulay, uzun ömür bir idi Bulenge sina Xuday. Şeştenigi nasip asanda yuğala bütün hasret, barısı işin enkey sina ming rəxmət. Şeştenige nasip asanda yuğala bütün hasret, barısı işin enkey sina ming rəxmət. Barısı işin enkey sina ming rəxmət. Шуның белән тапшыруыбыз азагына якынлашты. Мин гадәттәгечә сезнең белән хушлашам. Киләсе очрашуларга кадәр.